Азатлык радиосы сөйли. Şiiriyetimiz sahifelerinden. Milli miras, tarih hem şiiriyet. Bugün Moskovya tarafından Kazan Hanlığının yaulap alınуына, Kazanның yığılуына 431 yıl toluğuna bile Kazan temasına bağışlangan kayber şiirlerini okup kitemiz. Başta şunu aytıp ketik. İkinci Dünya Soğuşuna kadar Sovet tarih biliminde Moskov patşası Yavuz Ivanның soğuş bile Kazan Hanlığın anın paytaxtı Kazan'ı yolap algan buluğu inkar etilmeydi. Hazır ise tarih biliminde az mı köp mü fənnilik hem obyektivlik prinsipi kullanılırga tiyiş degen hem bütün sivilizasiyeli dünyada kabul etilgen qaraşını sanğa sokmuşa, Tatarlar hem Başkırtlar öz ihtiyarları, yani özleri tilep Rusiyaga qoşuldılar degen fikir taratıla. Tataristanның parti funksionerlari fırsatı to'g'ri kelgan sayın xalqimizga şulay deb söylep turalar. Tarixchilarimiz ise bu fikirning аңлы uçta yasalgan falsifikasiya ekanligini yaxshi bilalar. Алар iplep kine fənni tarixi məqallar yazgalılar, әмма аларның ара-тирә чыккан bu yazmalары халыкка да, мәктәпкә дә барып җитмей. Ялган ихтиярилык принципы Сталин тарафынан тарих bilimine көчләп тагылыр алдыннан СССР халыклары тарихы китабында Казанны яулап алу турында дөрестлек языла. Өфөдә 38 елда башкорт телендә чыккан СССР тарихы кыскача курс исемле дәреслектә Казан каласының җыгылуы һәм татар дәүләте Казан ханлыгының бетерелүе турында булай дип язылган. Укып китәм. Иван IV үзенең көчен һәм хакимиятен ныгыта барып, үзенең карт атасы Иван III-нең һәм Литвадан Смоленскийны сугышып алган атасы Василий III-нең яулап алу политикасын дәвам иттерде. Иван IV тәү башта Волгадагы татар ханлыкларын басып алырга карар бирде. 1552 елның көзендә Иван IV зур гаскәр һәм күп пушкалар белән Казан ханлыгының пайтахты Казанны камады. Камау бөтен көз буена сузылды. Татарлар бик зур батырлык һәм ныгышлык белән сугыштылар. Патша Казаннан суга бара торган җир асты юлын шартлатты һәм Казанда яшәүчеләр чокыр һәм кыюлардагы бузык суны эчәргә мәҗбүр булдылар. Казанлылар үз калаларын саклауны дәвам иттеләр. Алар ял итмей көн-төне сугыштылар, камаучыларны җибәрмәделәр. Патша кала диварларының астына чокырлар казырга кушты һәм дары тутырылган мичкәләр белән шартлатты. Каланың капкалары төбендә һәм диварларның җимерелгән урыннарында каты сугыш кайнады. Дошманнан сакланып, татарларның хатыннары һәм балалары да сугышка катнаштылар. Ләкин Казанны саклаучыларның көчләре бетте. Иван IV гаскәрләре, алар 150 меңләп иде, татарларны җиңделәр. Казан таланды һәм яндырылды. Мәскәүнең хезмәт күрсәткән күп кешеләре һәм көпеслары Казанга күчерелде. Татарларга исә тик кала янындагы Слободада гына яшәргә рөхсәт ителде. Басып алынган җирләрне помещикларга, ягъни алпаутларга өләшеп бирделәр. Казан ханлыгының һәр җирендә рус крепслары салынды. Крепсларны төзүгә Казан ханлыгының барлык халыкларын, татарларны, мордваларны, мариларны, чуашларны, башкортларны көчләп куштылар. Казанны буйсындыру белән аларның барысы да Иван IV астына төштеләр. 1556 елда Иван IV гаскәрләре Волгада Астрахан каласын, Нугай татарларының пайтахтын алдылар. Бөтен Волга юлы рус патшасының кулында булып чыкты. Казан каласының Мәскәү патшасы Иван IV тарафыннан басып алынуы, Идел буй халыкларын Московия кул астына төшерү хакында 38 елда СССР тарихы буенча башкортча басылып чыккан дәреслектә әнә шулай дип языла.
Хәзерге рәсми совет тарих белемендә һәм публицистикасында Казан ханлыгы, аның төрки, фин-угыр халыклары Русиягә үзләре теләп кушылдылар дигән ялган концепция таратыла. Бер 1552 елның 15 октябрендә 150 меңлек Мәскәү гаскәрләре Казан каласын басып алгач, рус гаскәрләренең баш командиры князь Крупскийның тарих язмаларына күрә, патша Иван IV Кремльнең диварларын һәм манараларын карап йөргән. Аларның матурлыгына һәм биеклегенә хайран калган, әмма бу архитектура җәүһәрләрен юк итәргә, татар һөнәрчеләрен Мәскәүгә алып китәргә әмер биргән. Казанский летопись исемле рус елъязмасында Казан Кремленең архитектурасы русларны сокландырды диелә. Русларның 1556 елга җан исәбен алу китабы Писсовая книгада күрсәтелгәнчә, Казан Кремлендә хан сарае, Мәһабәт, Нургали мәчете, хан мәчете, берничә эре төрбә булган. Хан сарае алдындагы 4 мәчет җимерелеп, алар урынына Благовещение храмы салынган. Сөембикә манарасы янындагы Мөрәле мәчетенә башта тимәгәннәр. Соңгарак аны да сарай чиркәүенә әйләндергәннәр. Шулай итеп, баш калабыз Казанда 115 еллык ханлык дәвренең сәнгате, архитектурасы планлы рәвештә туздырылган. Князь Крупский ул җирләрдәге хан нәселләренең һәм югары түрәләрнең йортлары бик тә гүзәл һәм чын-чынлап таң калырлык дип тарихка язып калдырган. Милләт башына төшкән бу фаҗига, шуннан соң башланган мәхкүмлек тарихы татар шигъриятендә иҗат кешеләренең әдәби нәфис фикерләвендә илһам, кичереш чыганагына әйләнгән. Çiktirip parkat kazanğa tuttura gittim karab. Şaptıra atlarına koşur sokkalap da tartkalap. Şaptıra atlarına koşur sokkalap da tartkalap. İçine şaşırmayan yollar şaşırır yavrum. Nurlar şaşırır yavrum. İstemek çirmeyen yaprak ağaçlar kaldır. Казан каласы. Классик әдип, драматург, шәхес шөһрәте корбаны Фатхи Бурнаш шигыре. Киң Иделнең яр читендә баксана, нинди өлкән, зур мәһабәт таш кала. Нинди матур җырлап аккан елгасы. Күр, ничек күкрәк киреп таш кыйма, күңелеңә шатлык бирә баккан сайын, уйлатып Чыңгызларын, Алтай тавын. Зур шәһәрнең иң түрендә, уртада изге мәчетнең манарасын кара. Күр, илаһи нур белән улчылганып, кырланып менгән сайын, бер сырланып, кички йомшак җилдә уйнап чак кына, нинди моң көйләп тора, җырлап тора, җылап тора. Кемнеке дуслар, беләмсез ул кала? Безнеке дип кем аның белән мактана? Әйтче, кемсең? Әллә шул рус халкымы? Әллә герман, я француз халкымы? Күп җафа чиккән Италия халкымы? Дөнья гизгән Португалия халкымы? Әллә ялкау Азия халкы Чин микән? Әллә яһүд микән, я фин микән? Юк, түгел. Һичберсенең дә катнашы юк. Анда рус, фин, чин да герман халкы юк. Йөрми анда һичберәүнең фәрманы. Ул татарларның мөкаддәс гомраны.
Bütün белә шунда да инде ул. Үз фарманыбыз йөрмәй. Чөнки фарман чыгару хакыбызны тартып алдылар. Хәзер дә бирмиләр. Патша Федор Иванович митрополит Гермогенга 1593 елның 18 июлендә күндергән грамотасында барлык татар мәчетләрен җимерт, татарларга үз башларына мәчет салырга рөхсәт итмә дигән әмер биргән. Мәскәү патшалары татарларны руслаштыру өчен аларны диннәреннән чыгару, ягъни чукындыру методын кулланганнар. 1713 елда чукынуга каршылык күрсәткәннәрнең утарларын алу, 1720 елда православ диненә күчкәннәрне салымнан азат итү турында фәрман чыга. Петр I Казан ханлыгын Рус губернасына әйләндерә. Татарстан, Башкортстан җирләрендә монастырьлар һәм чиркәүләр калкып чыга. 1740 елда Мәскәү Казанда чукындыру конторын ача. 1742 елда мәчетләрне җимерү турында фәрман чыга. 1744-55 еллар арасында Казанда епископ Канашевич хөкем сөргәндә 500-600 мәчетнең 418-е җимерелгән. Алар янындагы мәктәпләр дә ябылган. Татар теле, башкорт шагыйре Наҗар Нәҗми шигыре. Туган җирең Идел буе, һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Ак алъяпкыч бәйләсәләр, өзлеп тора кызлар биле. Кызлар кебек шат чырайлы, ачык йөзле татар теле. Фәннән син айырса да гасырларның афат җиле, ак сакылларыңда йылпат акыллы син татар теле. Ассалар да, киссәләр дә үлмәдең син, калдың тере. Чукындырган чагында да чукынмадың татар теле. Яндың да син, туңдың да син, нишләтмәде язмыш сине. Дөньяда күп нәрсә күрдең, әй мөкаддәс Тукай теле. Казан җылгыннан соңгы тарих. Татар мәктәпләрен, мәчетләрен ябу, аларны салдыртмау, ачтыртмау политикасы 18 гасырның урталарына кадәр дәвам иткән. Мәскәү патшалары татарны үз хәләл туфрагыннан куу, читкә таратып җибәрү, ятларны китереп утырту, халыкны диннән чыгару, айыру аркылы милләт буларак бетерү, ягъни ассимиляцияләү ягын караганнар. Мәскәүнең бу чаралары көтелгән нәтиҗәне бирми. Татар-башкортлар фырсаты туры килгән сайын баш күтәреп торалар. Пугачев христианы вакытында татар-башкортның милли азатлык хәрәкәте кораллы төсәлә. Башкорт шагыйре гаскәр башлыгы Салават Юла җитәкчелегендә рус крестьяннарының, казакларның Пугачев явына кушылып, үз хукукларын дәгъва ителәр. Әби патша Екатерина II мөселманнарның дини дарасын ачарга рөхсәт бирергә мәҗбүр була. Бер үк вакытта миссионер һәм ориенталист Ильминскийның тыныч юллары белән ассимиляцияләү методы кулланыла башлый. Татар-башкортлар өчен миссионер мәктәпләре ачыла. Әмма андый мәктәпләргә татар-башкортлар кермиләр, кергәннәре дә ана теленнән аерылмыйлар, мәдрәсәләргә барып укыйлар. Әдәбиятта татарның иҗтимагый фәлсәфи фикер йөртүшендә тел һәм вөҗдан иреклеге идеясы тагы да көчәя. 1905 елгы революция нәтиҗәсендә матбугат иреклеге урнаштырылгач,
Татар шагыйрлары уртак ватанда тигез хукук талап итеп чыга башлыйлар. Милли мәктәп, ана телендә матбугат, нәшрият өчен көрәш тәртүсә. Татарлар 17 елгы февраль революциясе башланганда инде ана телендә көчле китап нәшриятенә, Европача белем бирүче мәктәп-мәдрәсәләргә, матбугатка, милли театрга, үз кәсепчеләре, индустриалистлар кулындагы экономикага, дини идарәгә, политик партияларга ябылган заманча милләт булып җитешәләр. Сәгыйть Сүнчәләй, татар яшәячәк. Күктәге нурлы кояш бер ихтимал сүнсә сүнәр, яктысы калмас, бетәр, әмма ләкин сүнмәс татар. Күкне капларлар караңгы зур болытлар, төн булыр. Әмма капланмас, каралмас, төнгә әйләнмәс татар. Калтырар, күкрәр болытлар, ялтырар, яңгырар яшен, әмма куркынмас булардан яшь вә гайрәтле татар. Илне чорнарлар да дошманнар, аяк чалган булып, көчәнерләр, тик алар чалган белән аумас татар. Дөньяда бетсә бетәр, хаклык, туганлык, дин, иман, әмма бетмәс, берсе дә бетмәс борын безнең татар. Октябрьнең 15-ндә Казанның егылуына 426 ел тулды. Минем каным 1000 ел куәт җыйган. Шәфкать Гали шигыре. Минем гомер нәсел җебе булып бик еракка барып тоташа. Килгән күпме үлемнәрне җиңеп, килгән күпме хәвеф ут аша. Гасырларны кичеп агып килгән миңа бабайларның каннары, сиңгән аңа күз яшемнең тузы, алсулыгы сиңгән таңнарның. Кубыз, сырнай, гөслә моңнарыннан нишкәргәннәр күңел кыллары, күзләргә рәсем булып төшкән Болгар сылуының сыннары.
Bütün тарих үткән йөрәк аша, берсеннән дә читтә калмаган. Güzellikler аны иркәләгән, хаксызлыклар аны талаган. Гомер арты гомер алмашынган, ыфык арты ыфык ачылган. Тел очына килгән җырларны әйтәлмәүдән бабай ачынган. Алар әйтеп өлгермәгәнне дә мин әйтергә бүген тиешле. Шигырь ритмын бирә буыннардан күчеп килгән йөрәк тибеше. Азатлык радиосы сөйли. Сез Казанның егылу фаҗигасенә 431 ел тулуңае белә безнең тарих һәм шигърият исемле тарихи әдәби музыкаль тапшыруны тыңладыгыз. Азатлык радиосы сөйли.